Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган, мәгъбуд бил хак булган Раббыбыз Аллага күңер түрләребездән чыккан хәмд сәнәләребез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның сәхабәләренә, аның әһле бәйтенә ридвануллаһи алейһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде һәм барча муэмин вә мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм пигамбәребез Мухаммад Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән барча муэмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде. Гөселләнеп һәм тәһарәтләнеп, җомга намазының фарызын үтим үтим дип килгән барча муэмин мөселман кардәшләремә Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кешеләрне бу дөньяга яраткан һәм кешеләр туганнан бирле гамәлләр кыла башлыйлар. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кешеләрне ике төрле гамәлләр кылучы итеп яраткан. Кайбер гамәлләребез изге, кайбер гамәлләребез яман, кайбер гамәлләребез өчен без савап алабыз һәм җәннәткә якынаябыз, кайбер гамәлләребез эшләгән өчен без гөнаһка лаек булабыз һәм җәһәннәм утларына якынаябыз. Һәм инде һәрбер кеше хәрәкәт кылган вакытта, гамәлләр кылган вакытта, ул яки бер гамәлне, яки икенче гамәлне кыла ала. Мин изгелек тә кылмадым, яманлык та кылмадым дип урта хәлдә кала алмый. Яки изге гамәл кыла, яки яман, начар гамәл кыла. Яки савап ала, яки гөнаһка ирешә. Һәм инде бүгенге җомга намазларыбыз хезмәт турында сүз алып барырбыз, иншалла. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Тәүбә сүрәсенең 105 нче аятында болай дип әйткән, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва кул i'малу фасаяраллаһу амалакум ва расулуху вал муъминун ва сатараддуна иля амалихи иля галимил гайби ва шахада фаюнаббиукум бима кунтум та'малун. Әйт, изге гамәлләр кылыгыз. Әлбәттә, Аллаһ вә Аның Рәсүле һәм мөэминнәр сезнең гамәлләрегезне күрерләр вә тиздән яшеренне вә ачыкны белүче Аллаһуга кайтырсыз, кылган гамәлләрегез белән Ул сезне хәбәр кылыр, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Коръәнүл Кәримдә, ахыргы китабыбызда мөселман булган кешеләргә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә турыдан-туры изге гамәлләрне кылырга әмер итә. Һәм изге гамәлләр кылу ул бу дөньяда бәхетле булуының бер сәбәбе һәм теге дөньяда җәннәткә керүебезнең бер сәбәбе. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә изге гамәлләргә өнди. Һәм инде без үзебезнең гамәлләребезне кылган вакытта, әлбәттә, үзебезне күбрәк кайгыртабыз, үзебезнең гаиләләребезне күбрәк кайгыртабыз. Минем карыным, минем ишем тулы булсын, мин ач булмам, мин тук булыйм дип уйлыйбыз. Күршене беребез дә кайгыртмый, бередән инде үзебезне кайгыртабыз, үзебезнең хатыныбызны, хәләл җефетебезне кайгыртабыз, балаларыбызны, аларның өс киемнәрен, аяк киемнәрен күзәтәбез. Инде бөтенесе яхшы һәм, дип әйтик инде, мул булсын дип тырышабыз һәм инде бу, әлбәттә, дөрес. Чөнки пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам дә үзенең гаиләңнән башла дип әмер иткән. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай ук Җомга сүрәсенең инде унынчы аятында болай дип әйтә, Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Фәизә кудият салата фанташиру фил арди вабтагу мин фадлилла вазкуруллаһа кәсиран ләгалләкум туфлихун. Әгәр җомга намазы укылып тәмам булса, эшләрегезгә, сәүдәләрегезгә таралыгыз, җир өстенә вә Аллаһуның юмартлыгыннан кәсеп итегез һәм Аллаһуны даими зекер итегез, шаят Аллаһ биргән бәхеткә ирешерсез, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни, җомга намазлары укыгач, Аллаһ Тәгалә безне хәрәкәткә, безне хезмәткә өнди. Пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам үзе куллары белән эшләп ашаган һәм сәхабәләр дә шулай ук инде үзләренең куллары белән эшләп ашаган. Кемдер сәүдәгәр булган, кемдер инде җирне, җирдә дип әйтик инде үсемлекләр үстергән, кемдер мал белән ниткән инде шөгыльләнгән һәм төрле-төрле гамәлләр белән үзләренең гаиләләренә кәсеп иткәннәр һәм инде ризык алып кайткан булганнар. Шулай ук инде икенче аятта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Патшалык сүрәсенең унбишенче аятында болай дип әйтә: Хуәлләзи җәгалә ләкумул арда залула. Фәмшу фи манакибиха ва кулу мир ризки ва илейхи мир ризкихи ва илейхи нушур. Ул Аллаһ сезгә җирне йөрергә уңай кылды. Ул җирнең өстендә йөрегез, теләгән җирендә яшәгез вә ул җиренең хәләл ризыкларын ашагыз. Вә үлгәннән соң терелеп бармак Аллаһу хозурындадыр, дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ягъни, бөтен булган җир өстендә бөтен булган әйберләр ул безнең өчен яратылган, булсынмы ул безнең инде малларыбыз, хайваннарыбыз, безнең өчен яратылган атлар да, сыерлар да, безнең өчен яратылган бөтен күкләр һәм инде кояшлар, без бу җирдә инде кулланып үзебезгә кәсеп итер өчен. Һәм инде, әлбәттә, менә бу эшләрне эшләгән вакытта без күбрәк, әлбәттә, үзебезне, үзебезнең гаиләләребезне кайгыртабыз. Ләкин дөрес, хакыйкый хезмәт, ул да булса хезмәт, ул Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен матди файда өмет итмичә эшләргән гамәлләр дип инде шундый хезмәт дигән сүзгә мәгълүмат бирәләр. Ягъни инде хезмәт ул Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, үзеңә бернинди файда китермәгән булса да, ул эшләрне башкару. Хезмәт Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, өммәт өчен һәм җәмгыять өчен була. Һәм инде хакыйкый хезмәт ул менә бу үзебезнең урыныбызда булып, мин үземнең урынымда калып, мөселман кардәшләребезгә, өммәтебезгә нинди файда китерә алыйм микән дип, без үзебезгә шундый сорау бирергә тиешбез. Кемдер инде, әлбәттә, табиб, кемдер укытучы, кемдер машина йөретә, шулай бит, һәм инде төрле-төрле эшләрдә Без хезмәт күрсәтергә тиешбез. Ягъни инде акчаны гына кайгыртып түгел, малны гына кайгыртып түгел, ә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярдәм күрсәтү фикерләрен үзебездә йөретергә тиешбез. Пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам әйтә, Куллукум раин вә мәсьулун ан рагыятихи. Һәрберегез көтүче һәм һәрберегез көтү өчен җаваплы, дип әйтә. Һәм хәдиснең дәвамында пәйгамбәребез әйтә, Фәл имаму раин вә мәсьүлән ан рагыятихи. Имам да ул көтүче һәм үзенең көтүе өчен җаваплы. Вар-раҗулу фи әһлихи раин вә мәсьүлән ан рагыятихи. Һәм ир-ат та үзенең гаиләсенә, үзенең инде хатынына һәм балаларына көтүче. Вәл мар'ату фил бәйти зауҗиһа рагин вә мәсьүләтун ан рагыятиһа. Һәм хатын-кыз да шулай ук үзенең иренең йортында сорау, ул да шулай ук көтүче һәм инде иренең малы өчен һәм балалар өчен дә шулай ук җаваплы. Һәм хәтта вә хадиму фи мали сәидихи рагин вә һуа мәсьүлүн ан рагыятихи ди. Хәтта инде хезмәтче дә, хәтта инде кол булган кеше дә ул үзенең хуҗасының малы өчен җаваплы һәм инде ул шулай ук көтүче дип әйтә. Нинди урында булсак та, югары дәрәҗәләрдә эшләсәк тә, инде түбәнрәк дәрәҗәләрдә эшләсәк тә, һәрберебезнең астыбызда кешеләр бар. Ир-атларның гаиләләре, хатыннары, балалары, хатынның, әлбәттә, әйтүебез буенча, балалар һәм хәтта балаларның да ниндидер, дип әйтик инде, мәсьүлият булырга тиеш, ягъни инде аларның да җаваплылык хисләре туырга тиеш, үзләренең ниндидер уенчыклары, китаплары өчен дә, хәтта аларны тәрбияләгән вакытта Син хезмәт кылырга тиешсең, дип балаларны тәрбияләргә тиешбез. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә бу Аллаһ Тәгаләгәнең инде ризалыгы өчен мохтаҗ буларга кешеләргә хезмәт итү турында болай дип әйткән, Аузубиллаһи минәш-шайтанир раҗим. Валакинна бирру ман амана биллаһи вал яумил ахир вал малаикати вал китаби ван набийина ва ата мала аля аля хуббихи Зуил курба вәл ятама вәл масакина вә ибнис сәбили вә саилина вә фир рикаб. Ләкин изгелек ул берәү, Аллаһуга, ахирәт көненә, фәрештәләргә, китапларга һәм пәйгамбәрләргә иман китереп, үзенә кадерле малыннан мохтаҗ булган якын кардәшләренә, ятимнәргә, мескеннәргә, мөсафирларга, мохтаҗлектә ярдәм сораучыларга һәм колларны азат итү юлында садакалар бирсә, Шулай ук зәкят, гошер сәдакаларын бирсә, намазларын вакытында үтәсә, әнә шул эшләр изгелектер, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Бәкара сүрәсенең 177 нче аятында. Ягъни инде, әлбәттә, намаз уку да тиешле, ләкин намазны без үзебезнең җаныбызны җәһәннәм утларыннан коткарыр өчен укыйбыз. Ураза да тоту тиешле, Аллага шөкер, Рамазан айлары килә, ләкин савабы шулай ук безгә генә эләгә. Ләкин монда Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кем турында әйтә? Якын кардәшләр турында. Туганнарыбыз арасында, мөгаен, мохтаҗ кешеләр бар. Шул кешеләргә ярдәм итү турында. Ятимнәргә, әти-әнисез калган балаларга ярдәм итү турында сүз бара. Мескеннәргә, мосафирларга һәм инде башка төрле кешеләргә. ярдәм итү ул хезмәт, хакыйкый хезмәт. Без аның өчен беркемнән, дип әйтик инде, мактауны да көтмибез. Без ошбу гамәлләр өчен ниндидер матди файда да ала алмыйбыз. Бу инде дөреслектә Аллаһ Тәгалә хозурында, Аллаһ Тәгалә тарафында кылган изгелек һәм ул хезмәт дип атала. Һәм инде менә бу Шәгъбан айларында яшибез, Аллага шөкер, күп урыннарда, инде күп җирләрдә хәзрәтләр дә сөйләп киттеләр, Шәгъбан ае ул Коръән ае, Шәгъбан ае ул Ураза ае дип әйтәбез, ләкин инде без бу айларда нәфел уразаларны гына тотып түгел, Коръән аятларын укып гына түгел, чын инде кулыбыз белән, аякларыбыз белән хезмәт итә алабыз. Һәр яз инде безнең мәчет, мәчетләребездә җыештыру көннәре оештырыла, шулай бит субботниклар дип әйтәбез. Ләкин кызганычка, Күбрәк менә бу инде көннәрдә яшь кешеләр, сәламәтле кешеләр күренми, күбрәк инде менә бу җыештыручы кешеләр арасында күбрәк инде таякка нитеп таянып йөрүче бабайларыбыз һәм әбиләребез генә килә. Яшьләребез юк. Менә хәзер инде 29 нчы көнне без субботник дип әйтсәк, күбесегез килә алмыйча үзегезнең эшләрегез белән мәшгуль булып килә алмыйлар. Ләкин хакыйкый хезмәт, ул да булса инде менә бу мәчетебезгә йөрибез, эшбу мәчетне чисталыкта, пакьлыкта тоту. Пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәлам әйткән, Ат-тухуру шатрул иман дип әйткән. Ягъни чисталык, пакьлалык ул иманның яртысы дип әйткән. Һәм инде менә бу хезмәт, үзебезнең гаиләләребезне, үзебезнең эшләребезне читкә куеп, үзебез йөргән мәчетләргә килеп, Тирә-якларны җыештыру, агачлар утырту, су сибү, буяу нәрсәдер шулай бит. Менә инде Аллага шөкер, чадырларны әзерлибез. Менә бу чадырларны Рамазанга шулай ук әзерләү, бу безнең өстебезгә йөкләнгән вазыйфа. Аны имам гына башкарырга тиеш түгел, аны инде җәмәгать, өммәт башкарырга тиеш. Һәм инде шулай ук Рамазан айларыбызда, Аллага шөкер, 1200 кеше һәр көн саен ашатабыз. Шулай ук инде алардан калган сават, савыт-сабаларны җыю, өстәлләрне сөртү, ул да хезмәт. Аның белән дә куллана алабыз. Һәм инде кайбер кешеләр үзләренең инде менә бу хирыслыгын, үзлегенең тырышлыгын кая куерга белмичә, төрле-төрле илләргә бара, Африкаларга бара, төрле инде мохтаҗларны эзли. Дөреслектә, Рәсәйдә мохтаҗ кешеләр әле бетмәгән. Үзебезнең кардәшләребез, күрмәүче кардәшләребез, арабада йөрүче кардәшләребез дә бар. Инде мохтаҗ, мескен, ятим кешеләр дә бар. Һәм инде кемнең менә бу тырышлыгы бар икән, безнең мәчет аркылы шулай ук инде мәгълүматны ала ала һәм инде ярдәм, хезмәт күрсәтергә теләгегез булса, менә бу хезмәтне иншалла бергәләшеп Кыла алабыз һәм инде шулай ук бәләкәй генә мәгълүмат, җәмәгать, ул да булса инде менә бу җомга намазларыннан соң шулай ук мәчеттән чыккач сезнең өчен инде плов әзерләдек. Ул пловны да шулай ук без аны сату сәүдә өчен түгел, әлбәттә, менә бу инде хакыйкый хезмәт. Сез аны аласыз һәм инде акчаны сандыкка тапшырасыз. Ошбу акча, әлбәттә, инде безнең күрмәүчеләргә һәм ятимнәргә бара. Бу да инде менә бу хакыйкый хезмәт. Аллаһының юлында хезмәт итеп, гомерләребезне уздырыйк. Баракаллаһу ли ва лана фил Куръанил газим ва нафагана бил аятил ва зикрил хаким. Астагфируллаһ ли ва лакум ва ли сайрил джамаатил муслимин аль хадирин аҗмагин иннаху хуал гафурур рахим аҗ-җавадул карим ас-самигул алим.